Казан сөйлей. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга Бикә Рәхимованың «Шәҗәрә» дигән әсәре буенча эшләнгән радиокомпозиция тәкъдим итәбез. Әсәрне Зөһрә Шакирҗан башкара. Көтәм, туктап карап торам. Күргән нәрсәләрдән җаным ши. Күңелем буйга. Безме соң бу? Юк, без түгел, бу шәүләләр. Чын тереклек юк. Я Ходай, илемне кайтар. Мин көтәм. Кара күз, салкын төн, айы юк, йолдызы күмелгән. Кургашын салынкы болытлар, офыктан офыкка үрелгән. Төн, ялангач агачлар, яфрагы тетрәнгән, кыелган. Ялгызак карт имән төбендә, кыраудан кычыткан йоган. Килсә килә икән, егып китә икән, безне харап иткән бозлы дулкын икән. Бәрән кебек бәйләп куйды артына. Җикеренде, типкәләде бер кызганмый атына. Туган илемнең һавасы, ал суырып, ал мине. Изге җирем, әй алтыным, син аралап кал мине. Бу дошманга кол булганчы, җирдә ятыйм зарыгып. Кырның зәңгәр чәчәгенә бәлзәм булыйм сарылып. Ат өстендә бәрән сыман бәйләп ташланган бала. Әй бәхетсез мин ятимнең илкәе кемгә кала? Шәһид китте атам анам, шәһид ярешкән ярым. Аккош булып калынсам да, мин бары ярты ярым. Эй, газизә тиәнием, и туганнарым минем, кайларда ятып калдыгыз, и тудыкларым минем. Бу кафирың 5 мәртәбә пакланмакның яхшысын белсә әгәр, бу илләргә чәчмәс иде шахшысын. Яңа биләмәләр алып, байып кайтып барау. Шәмдә янган кыз баланы алып кайтып баравым. Бер тоткын мискин булсам да, шашына уемдавы. Әллә кайларда яңгырый йөрәгем жулдавы. Нәрсә булды? Ничек итеп илләрдән чыгып киттек? Дошман ничек ау бөркетен бер сыры чыпчык итте? Татардан башка таянычы юк чакта. Дошманга барып кушылып, үз татарың ник чакта? Берлек булмаса татарның улларында, җиңелер йыланнан түгел, ширкинең укларына.
Ходаем, бау чүбекне ярты көн чәйним инде. Ничек кенә кул аягым бугавын эзим инде. Упкынга ышам да тагын миңа аң килә каян. Йөрәкне ярып үттедер. Эй, мәхлук, исән хамам. Тере үле. Мин кол сатлык. Нишкә билләрем белән. Ничек итеп иелермен күзгә тигәнче идән. Юк, һич юк. Мин илмә. Бил бөгүче мин булмам. Тешләп изгән җибем белән хурлыгымнан булам. Шәйни сүз бүселде. Бүселде дә күперде. Дырк иткән селкенүдән өзелде ул күпердә. Шул тирәдә юл буенда карт имән төбе дидек. Кычыткан кайгыдан бахыр кара киде дидек. Кыз песидәй бөтерелеп сикерде шәүлә кебек. Кирип ятты җиргә сеңеп җисемсез гәүдә кебек. Күмелде яфрак эченә, өстә кара кычыткан, кара кайгыдан каралып кычыткан, йөзен чыткан. Кара күлмәген кигән шул татары кайгысыннан. Ничек шатлыклы булсын соң, әйләнгәч кайгы сынга. Ятта кыскай суламыйда, хәтта уйларга куркып. Ишетелде шул чагында ат ягы, тап-тап-тап. Ак күбек ат чабып узды, шыңлатып каңгыравын. Ничек күрсен яфрак астын, ике күз йылтыравын. Күрә алмас аны бүтән, баскынчыда бытак күз. Иң ачы сүз тиеш аңа әрәм бүтән сүз. Узып киткәч газаплаучы имән төбеннән шул чак томырылды тере йомгак. Чыкарның төбе ярак, чыкыр төбе ай-һай тирән. Калдыңмы бала исән? Ашкын өчен кайгырудан ыра сакчы имән. Исән калса, ничек тә ул чыкырдан чыгар иде. Кара урман куркыныч та куркуын егар иде. Юеш, салкын төн бугай бу. Моны белер бер Ходай, күзен ачыр хәле дә юк. Ачлык җиңәр тиз булай. Ята кыз бала тирәндә, ни үле, ни тере ул. Курку гына аңын тота, борылмасын кире ул. Кыштыр-кыштыр, чыштыр-чыштыр нидер йөри. Шуша. Аңырашып күзен ачты. Нәрсәләрдер куша. Тып-тып итеп сикерәде. Мыр-мыр итеп мырылдый. Мырлый килеп чыкты. Гап-гади бер мырый бу. Бахыр, ничек юлың төшкән? Кай җирләрдән син килгән? Миндәй өлешсез зарый күк, куылдың мәллә илдән. Песи мырлый,
Киттик икәү. Акыллы, җитез мәче. Кузгал инде дигән сыман итәктән сөйрәмәкче. Куркакмы мин? Батырмы мин? Их, хәл булса ятырмынмы? Көч гайрәт тәнгә кайтырмы? Яуда ук аттырмынмы? Шулай уйлап, бармагын да селкетәлмичә ятыр. Җисми көч юк, тик йөрәге аның батыр. Ярсы йөрәк, кайнап тула ачуы, ачы балдай. Нинди тормышта яшәде. Торды алдында бал, май. Мин күргәнне Ходай берүк беркемгә дә күрсәтмәсен. Дошманыма Ходай үзе җәза бирсен. Күсәкләсен. Үлмәсен дә, булмасын да, кеше төсле яшәмәсен. Дошманнары җылгап торсын үз дәүләтен, янәшәсен. Мин каргыймын дошманымны, көрәшергә хәлем юкта. Көчем кайтса, хәлем керсә, кулда булыр кылыч укта. Шулай уйлап, хәлсезлектән җансыз кебек ул ятадыр. Башыннан үткән хәлләре төшкә кереп уятадыр. Күрде төштә ышкынам дип авыз бурын канатканын. Дошман туктап юлда кат-кат җиргә салып аунатканын. Каршы торып көрәшсә дә көч җитмәде. Наный шул кыз исемен йөртсә дә 14 яшьлек сабый шул. Уянды да бу хәлләрнең төштә генә калуына ышанды ул. Аңлап алды йөрәгенең кагуыннан. Йөрәгенең кагуыннан дулкынланды, җыланды күк. Каян сизсен, белсен соң ул. Алда диеп җылыйсы күп. Хәзер аның янында бит җан иясе, бизия бар. Сыенышып утырудан күтәрелә җылы тир бар. Сулыш агарып күренә. Димәк, суык килгән икән. Ашамыйча да эчмичә адәм җаны түзә икән. Өндә яшәп булмаганда төшләр белән яшәүләр бар. Уйнап, көлеп, төштә генә яшәүләр бар, яшнәүләр бар. Төш күрә кыз, яши башлый. Яшел болын, җәйләү икән. Халык матур, кием матур. Яулык чиккән, күлмәк чиккән. Газизә тотынган ныклап, чибәр әнисе кулына. Әнисе елмаеп карый бер кызына, бер улына. Нинди шатлык, бәйрәм бүген, әйлән бәйлән, сәйран бүген. Бу гаҗәпкә, бу матурга
Барча халык хәйран бүген. Бер-берләрен котлашалар. Котлы булсын, йорт ишегез, күңелегез шатлык белән тулы булсын. Шибәр киенгән апайлар әнисенә елмаялар, ямь-яшел диңгез эчендә, гүя гүзәл чәчәк алар. Чәчәк түгел, күбәләктер, дөньялары түгәрәктер. Бу шатлыктан, куаныштан йөзләренә балку чыккан. Кымыз ага елгамыни, авызларда шүрбәт эри. Бала-чага читтә калмый, кыш тоткандай очып йөри. Мәйдан гөжли, атлар килә. Ни кызганыч, төш өзелә. Зың-зың килә өзәңгеләр, төштеләр мәллә эзенә. Атлар килә, өндә килә, кемнәр алар, Хода белә. Имән турында чыкырдан мияулау авазы килә. Кызганыч кычкыра песи, бар микән кеше янында. Ат менгәннәр пушаманлап сөйләшәләр шыпан гына. Әйдә туган төшик әле. Ни булганын белик әле. Юкка булмас бу хәл бердә. Чыкыр төбен илик әле. Юлаучылар икәү иде. Яшь егетләр, солтан кебек. Янәшәдә бик күбәүләр калыр иде, алтан кебек. Сөнге укны алга сузып, сикерде берсе чыкырга. Аты ярсып, пышкырынып, тотынды җирне чыкырга. Һавадан бөркет төшкәндәй уклы егет очып төште. Чыкырдагы хәлне күреп, гүя янган утка пеште. Хушсыз кыз бала чыкырда. Гәүдә суык, туңган кебек. Җанны куып җәсәденнән үлем киреп тулган кебек. Алмасты баскан эшме бу? Дошман ләгыйн кытырганмы? Бичара кыз, тырмашудан кулы беткән кутырланып. Шулай да бөтенләй үк үлмәгән ул, җан тартышкан. Йомшак песи янында бит, җылытырга дип тырышкан. Озаклап гаҗәпләнергә бу хәлдә кем вакыт таба? Җәһәт кенә кызны алып, егет очты өскә таба. Аның артыннан тырмашып песи менә. Мияу, мияу, үлмәгән ул, кайгырмагыз, үзем беләм, уяу, уяу. Хәлне күреп, ике егет баш чайкыйлар, бер сүз әйтми. Я Ходаем, ярдәмең кыл. Тагын берәү үксез, ятим. Дигән бавын тотып уңга, кызны алып кулга, сулга, Вәлиәхмәт яшь егеткәй очып чыкты сукмак юлга. Икенчесе шәйләп алды, артыннан песи ияргән. Эләктерде мияукайны төшмичә генә иярдән. Алда тора кара урман, янда яткан тәбәнәк үр. Шулай әлдерде җайдаклар, югалдылар. Син күр, мин күр.
Әхнә безнең түре башка, Кулын куеп кара кашка. Куе урман аланында утырганнар кичке ашка. Кемнәр соң бу? Утынчылар? Әллә бары узгынчылар? Нигә шулай күбәү алар? Түгел берәү, икәү алар. Я укучы, бу сөальгә җавабын да без бирәсе. Шитәнләп алынган алан, гүя утрак йорт тирәсе. Бу кешеләр карурманны өй иткәннәр, ил иткәннәр. Авыл, шәһәр барсын ташлап, илләрдән чыгып киткәннәр. Явыз дошман мәкер белән басып алгач йорт нигезен, тараласың, сибеләсең, ятим кала пар игезең. Пар игездә яшәгәндә Болгар, татар кавымнары килеп керә баскын гаскәр, ташлангандай ау этләре. Асыл, кисү, чукындыру, төскә салкын су кыйдыру. Карлы-бозлы Казан суда татар мәхлук су кындысы. Асыл савыт, бөтен бер ил ватылгачтын шәлпәрәмә. Кыйпылчыклар, кыйпылчыклар, кая гына шәшерәми. Кыйпылчыклар посып кала Җаек, Урал буйларында. Кайберләре качып кала туган илнең урманында. Урмандагы алан йортка безнең ятим балакайны атта чапкан ике егет алып кайтты, ак кышкайны. Күреп бу тамаша хәлне, ярсу йөрәк кага башлый. Хушын җуйган яшь туташны барчасы да бага башлый. Матур җиңги җайлап кына кызга бал, майлар каптыра. Ах, туташның хәле яман, кыймылдау да авырттыра. Аңына килгәндәй була, упкыннарга оча тагын. Ходаем, ярдәмең биргел, тигезлек бир сулыштынга. Юкса сулавы тигезсез, я ышкылык тоткан кебек, я үксегәндәй сулкылдап, көчкә һава йоткан кебек. Туташкай терелмәк булып көрәшкәндә яшәү өчен, күрәсең, аланда, йортта бу тормышның асыл көчен. Терлек тә бар, туар да бар, хәләл маллар, Ходай белә. Әнә абзый җир өендә тирләп пешеп, тимер бүгә. Сырма кигән, пима кигән чибәр кызлар бәйли-бәйләү. Уңган кызга чит-ят нәрсә буй җиткереп бәйләү белмәү. Яшәделәр зур иләрдә, сарай кебек күркәм иде. Ата-ана эндәшүе матурын да иркәм иде. Үстеләр иркәдә генә, күңел күрке кызлар диеп. Кем уйлаган яшьлекләре терәлер дип бозга килеп. Ярый әле башлап йөргән менә дигән егетләр бар. Алар атта очкан чакта киң юллар да була бик тар. Вәлиәхмәт, солтан кебек, Хуҗәхмәт бар, бөркет кебек,
мизгелендә белеп килер җирнең чиген, суның төбен. Сөлек кебек ике егет, парда үскән наратмыни, ат менмәгән чагында да бердәй тигез пар атмыни. Сызгырып бер җибәрсәләр, калтыраныр каенкайлар. Каен кебек Зифа кызның күңеле дә кинәт кайнар. Карашлары уттай кайнар, күз сирпеп тә пешерәләр. Бу егетләр яшендә бит өйгә килен төшерәләр. Тик нишлисең, усал язмыш урманнарга куып кертте. Таш булып каткан бәгырне хәлсез елмаю ырытты. Елмаюны Вәлиәхмәт иң беренче булып күрде. Табылдык туташның хәлен белешергә башлап керде. Куш өйнең тынык кына куык тәрәз яктысында күренгән елмаю җитәр бар дөньяның яртысына. Хәтерлиме коткаруын? Күңеленә хуш килдеме? Туташ егеткә елмайды. Рәхмәт сиңа, хуш килдеңме? Я Худаем, бәрәкалла, кыз аңына кайтты шөкер. Таныган Вәлиәхмәтне кара кайгы китәр, түгер, килер ирек. Без яуларбыз, халкыбызны мактауларбыз. Кытырган дошман йөрі, китәр артына тауларның. Катыпка җиткерербез, эт чанасы җиктерербез. Моннан ары безнең белән шаяртмаслык иттерербез. Җыярбыз, бергә җыярбыз исән калган татарларны. Сыярлар шул карурманга, татарга соң урын тармы. Кабыныр рух, табылыр көч, кирәк җанга, кирәк тәнгә. Татар рухы күгәрмәс ул, балкый гүя көмеш тәнкә. Җиргә күмелсә табыла, суга чумса калкып чыга. Халкын саклый татар рухы, күкрәктәге калкан сыман. Татарның күңеле иркен, бер кайчанда, бер кемне дә утрак җиреннән кумады. Нишлисең бит, язмыш инде, күршесеннән тик уңмады. Күрше түгел, күпсенүче, кеше хакын үсенүче, явыз дошманга әйләнеп, шән татарны изүче. Уйларыннан ойнап егет, басып кына аяк очка чыгып китте куыш өйдән. Хыял оча, күңел оча. Субханалла, бер атнадан кыз терелде, сөйләшә бит. Газизә икән исеме, бар саннары исән мин. Үлем белән көрәшкәндә җиңеп чыкты бер кыз бала. Кара давыл эчендә дә якты нурны сызып бара. Газизәкәй, шибәр туташ, турып басты аяк өсте. Озак, авыр чирдән соң да тутый кыштай балкый төсе. Һәлакәтле халыкның ул янып торган гүле сыман, дошманына ут чәчрәтеп, ачы итеп көлә сыман. Котылды бит, хурлык кыллык бугазыннан буган чакта. Тагылмый калды муйнына бу кыл дигән мәсхәр такта. Султан кебек егет аны упкыннардан төшеп алды. Ходай рәхмәтләре илә
ач үлемнән йылып калды. Ике йөрәкне ут алды. Яна, яна, эчтән яна. Бу хис кызга да, егеткә яңа шул. Ай, яңа. Газизәнең йөрәгенә шәһид киткән бала егет ут салырга өлгермәгән. Яшь иде шул, өлгермәгән. Күңелендә аның өчен әрнү ята туганыдай. Ничек инде япь-яшь кеше юкка чыга тумагандай. Һәм әйләнеп кайтыйк әле Вәлиәхмәт Газизәгә. Дошман кулыннан кырылган ата-баба Газизләргә. Күз сирпешеп аңлашудан алар әле узмадылар. Күңелне тик тыеп булмый. Ут кузылар, кузгалдылар. Ялкын урап алды күңелне дә, урманны да. Язмыш язып куйсын иде кайгы хәсрәт урмауны да. Эшләр алга гөлгә бармый. Язмыш тагын сынау бирә. Я ул йөзе сулган, сүнгән сары сагыш булып керә. Урман түгел, диңгез арты коткара алмый эт дошманнан. Эз буйлап, иснәнеп килә, килми курку пушаманнан. Эт сатраплар, сотниклары, тәреле поплар ияртеп, урманга да басып керә, сөңгесен алга терәтеп. Киләләр тәрелләр булгап, урман буйлап йөгерәләр. Ул арада туктап шул тәргә йөгенәләр. Салкын тимерне үбәп ап, тәре имеш, терәк имеш, үзе бер хәл, татарга да чукынырга йөрәк имеш. Хатын-кызлар бер-бер артлы җир астына чума кача, егетләр салкын кыралдан дошманга кайнар ут ача. Я Ходаем, бу кадәрле гөнаһымыз зурмы икән? Сөекле бәндәңә биргән имтиханмы, хурмы икән? Хәнҗәрсез дә, ут кыралсыз ничек утка каршы тормак? Ләкин егет эшемени үкчәләрне кире бормак. Вәлиәхмәт бар көченә сөрән сала, урап ал, пычак белән, балта белән аркадашым турап сал. Тынды ерактагы туплар, тынды чак-чык тимер кырау, сотеннеларның калдыгын поп җитәкләп китеп бара. Аңгырашу калды җирдә, урман шавы белән катыш. Аннан
тынды барчасы да. Булмаганда кебек атыш. Ике бөртек балакайлар, хатын-кызлар, базда качып, исән калган җирләреннән чыгып елый, үлек кычып. Барсы беткән, үтерелгән, карт бабайлар түндерелгән, давыл даулап, урман шаулап, яфрак белән күмдерелгән. Тормашып елый Газизә, Вәлиәхмәт бер җирдә юк, шәһитләр арасында юк, Ходай белә, ул гүрдә юк. Җир алмаган, гүр алмаган, димәк, дошман әсир алган. Бу вахшилек, явызлыктан исәнләргә сөлмәт калган. Төн караңгы, көн болытлы, билгесезлек шылгап алган. Бу турыда безнең җыру менә шушы чордан калган. Ни эшләмәк, түзмәк кирәк, ничек тормыш итмәк кирәк, адәм җаны тере чакта кабыр өчен икмәк кирәк. Бала елый ата өчен, елый бала ачлыктан да, ир егетләр шәһид киткәч, өзелә ул балчыктан да. Исән чакта бер нигъмәтсез тотамы татар баласын, тир түгәдә эшләп таба, башканыкын ник таласын? Кеше хакын талау аңа чит-ят нәрсә, намуссызлык. Кеше хакы, Алла хакы, татар кылмас талымсызлык. Елый Газизә илереп, һәрбер агачка иелеп, эзли ярын, бәгыркәен, ятмыймы дип бөгәрләнеп. Суга төшкәндә югалды, утта янганда ялманды, җилләр белән дию килеп, гүя шулай ул урланды. Ничек түзәр әсирлеккә, төшәр инде исәрлеккә, диваналыкка чыкса да, күрешсәң исәнлектә. Газизә елый тырмашып, нәфис куллар канап-канап, ябышты кауданга кабат, хыялына куйды канат. Атланыр да җитез атка, эләкмичә дошман ятка, эзләп китәр сөйгән ярын, тапмыйча борылмас артка. Хыялында йөзгән чакта күзен салды янәшәгә. Я Ходаем, аңа баккан 20 күз тулган яшькә. Ул икән бит тик бер үзе хәлендә, көчендә булган. Янында калган карт-коры, бала чага, яңа туган. Газизә талпына алга, аннан карый җандашларга. Сөйгән ярын эзләп китеп, ятимнәрне ташларга. Газизә башын күтәрде, борылып бакты халкына. Ташлап китәме аларны, кала ул Ходай хакына. Хәл кылынды, бергә-бергә күченик изге булгарга. Бу ярга барып җитик тә, кичәрбез ялт теге ярга. Әйтү җиңел, эшләү читен, бала чага картлар белән күпме ерак китеп була, шундый авыр шартлар белән.
Шартлар шартлап сынарлык, тимер кырычны сыгарлык. Җавап бирергә тапмассың ике сүздән бер сыңарлык. Ходаем, булгарга җитсәк, кыямәт хәленнән китсәк, хыял шулай атлатканда, төтен исе килде кисәк. Урман авызына чыксалар, чыкырда зур учак яна. Бу ни булыр? Шатлыгамы? Әллә тагын бәлә яңа? Мөселманнар түгел булар, булар душман әтрәтләре. Талап көчләп көн итүче явыз төркем әтрәк әләм. Төркем саранчадай җиткәннәр булгарга чакла. Талаганда авылларны хәзер инде кемнәр яклай? Киреп булмас салага да, киреп булмас калага да, җиргә сеңеп юк булырга. Бары шушы калагына. Алга карап, артка таба шуп кына чигенделәр, ауган агач кырына гүя бүре чүгелделәр. Эңгер үтте, төн дә җитте, ашау да юк, эчү дә юк. Иртә белән селкенүче гәүдә саны эчәү дә юк. Газизә тырмашып торды, Вәлиәхмәт әтисе дә. Үзәк өзгеч бу хәлләргә ни нәрсәләр әйтәселә. Диңгер, килтер, арба көпчәк килә бугай. Я үләргә, я калырга килә бер җай, килә уңай. Тереләр җиргә сеңделәр, үлеләр дә томаланган. Зыкылап тора һавасы, бар хөкемне томан алган. Томаннан чыга агарып, арбада утырган бабай. Ходаем, ярдәмең әйлә, күңелкәем кыйлгыл киң бай. Вәлиәхмәтнең әтисе китте атлап ава түнә. Нидер сөйләшәләр булар, олаучыбыз аңлый, күнә. Атын бора кире өйгә. Газизәне җитәкләшеп утырталар киңәшләшеп, аңа йомшак әкрен дәшеп. Вәлиәхмәтнең әтисе исеме икән Шаһиәхмәт. Таныштылар хуҗа белән, Габдулла җан, җанга рәхәт. Пишән түшәгән арбада, чынында да җылы, рәхәт. Изрәп йоклыйлар, кочаклар, Газизә дә, Шаһиәхмәт. Үлем белән янәшәлек, йокы диеп атасак та, кайтып керделәр авылга иртә якта, таң атканда. Ишек алдына керделәр, чыкты өйдән тын кешеләр, чышын-пышын сөйләштеләр, сабыр тыныч киңәштеләр. Күтәреп керттеләр бик сак, бабайны да, туташны да. Бабай, кыз бит менә карчык булган туташ кына. Татарга килгән кайгының иге-чиге кырыя юк. Хуҗа бабай йортында да гуш кайгының карыны тук. Кылычлы әтрәт килгәндә киленнәре суда булган. Бала чактан моңлы булган, иң моңлы көй сузар булган. Куркыныч әтрәт килгәнен күреп алган килен җиңги, талпынып йөгермәк булган, чиләкләрен җилпи, тик куркудан хәле киткән. Тәгәрәгән чиләкләре барып төшкән үзе җиргә, күтәрелгән итәкләре. Ядрәдәй
шартлаган йөрәк, йөзе ап-ак, кансыз инде. Кыймылдамый, аккош гәүдә, чибәр хатын, җансыз инде. Хатынны таптап киткәннәр, язмышны таптап киткәннәр, мәхшәрдән аралап алып, күтәреп өйгә илткәннәр. Ялгыз калды яшь солтан ир, ятим калды ике сабый, имгәнгән кышны күргәндәй, йөрәк елый, зарый. Газизәне тормыш кертте тагын яңа сәхнәсенә. Яшәү яра, вакыт табиб, бирә үзе сихәтен дә. Билгесезлектә югалды, яу кушым нишләсәк тә, Вәлиәхмәтнең сукмагы безгә килмәс киләчәктә. Гүя шиби анасыдай ятимнәрне җыйды Газизә. Тулырга никахладылар, үз бәбие туар җәйгә. Баһадир җан Газизәкәй өзелеп торган тал чыбыгы. Ирмәләр алып бергәч, тынлык тапты вакытлыча. Сез Бикә Рәхимованың «Шәҗәрә» исемле поэмасы буенча эшләнгән радиокомпозиция тыңладыгыз. Әсәрне Зөһрә Шакирҗан укыды.